Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul, andagi yashayish ham agrar tarmoqda borgan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chaqirishda Хөкүмәт ярдәменең берсе тукталса, икенчесе старт ала. Ярдәм алып йөргән фермер үзе нинди фикердә? Җир хуҗасына җитештерүне арттыру гына җитми. Бу атнада фермер мәктәбе эшли башлады. 12 буын бабаларын барлаучы нәсел агачы. 50 ел бергә гомер итүче Салиховлар гаиләсе хакында безнең репортаж. 15 ел дәвамында 15 спорт төреннән көч сынашу. Азнакайда кышкы авыл спартакиадасының чираттагысы үтте. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Соңгы 10 елда фермерларга күрсәтелгән ярдәм авыл кешесендә бераз уятып җибәрде кебек. Ни дисәң дә, үз эшен башларга теләк белдерүчеләрнең артуы шуны раслый. Бу очракта агростартап программасын телгә алмый булмый. Шушы юнәлеш белән күпме кеше ярдәм алды, фермер хуҗалыклары оешты. Узган ел әлеге программа турында күбрәк мәгълүмат җиткердекме, йөзләгән катнашучының барысына акчада җитеп бетмәде. Агростартап программасы быел да эшлиме, гамәлдәме дип редакциягә шактый шалтыраталар. 2021 елның гыйнварында фермер хуҗалыгы ачарга теләгән идек, салым инспекциясендә теркәүдән баш тарттылар. Нишләргә икән дип тә сораучылар бар. Татарстан Республикасының фермерлар берлегендә исә төп канунга үзгәрешләр кертеләчәк. Әлеге вазгыять шуңа бәйле дип җавап бирделәр. Бүген аягында нык басып торучы фермерлар өчен дә ярдәм программаларында үзгәрешләр бар. Мәсәлән, торакларны капиталь төзекләндерү дигәне тукталды. Аңа өметләнүчеләр хәзер гаилә фермаларын үстерү дигәнендә катнашырга кирәк дигән фикердә. Аксубай районында 10 ел инде сөтчелек юнәлешендә эшләүче Мурат Сафин хуҗалыгында әнә шул хакында сөйләштек. Была где-то тонна берез, тонна 2 савоз, пока мышты ергана савозали. Где-то 26-27 сумнан берез бескенде. Нормально яша была. Килебап китәләр, да. Син сыерлар үзе безнең токымны соң или бәрәп токымны сыернан? Күпме бирәләр? Ну, в среднем 8 литров минем. Берәләр Удмуртиядән. Халмагурлар основном и Галаштинарда бар әзрәк. Мурат 2011 елда иске ферманы төзекләндереп эш башлаган фермер. Шул ук елны 25 баш тона сатып ала. Хәзер мөгезле эретерлекнең баш саны 150-гә җиткән. Эш башлаганда хөкүмәттән 1 миллион сумлык ярдәм ала. Узган ел исә капиталь төзекләндерү программасына кереп, менә бу торакның түбәләрен алыштыра. Шушы программа белән Аксубай районында Мурат кебекләр барысы 8 бинаны яңартуга ирешә. Кызганыч, быелдан мондый ярдәм программасы тукталды. Чөнки безнең 21 елга планда зернотоковое хозяйство дейбез, аны ремонтларга җиңгән Гуляков дигән фермерда, Салахов и Авдеев дигән фермерлар тагын аларда корнитларны ремонтларга теләкләребез бар иде. Менә шул Мурат икенче тракны тоже быел ремонтларга, шундый панорамный крышалар белән шулай ясарга теләге бар, яна булып чыкмый инде. Әмма ярдәм акчасына өметләнгән фермерлар күңелләрен төшерми. Хәзер теләүчеләр гаилә фермаларын үстерү программасына дәгъва кылмакчы. Развитие семейных ферм дигән программа бар безнең, семейных животноводческих ферм. Анарда үткән елда безнең 2 кеше катнашып җиңделәр, 20 миллион грант аттылар. Берсендә Ильяс Сөләйманов ул безнең роботлаштырылган ферма төзи 200 башка. Берсе Сапи Валерий, ул 18 башка каз фермасы төзи. Алар бик яхшы программалар. Но үз собственный средства дейбез инде, үз собственный средства 40% сауррак, да, но неге алга киткән фермерлар үтәли ала. Анда чөнки менә безнең Марат алар булдырала. Андай условияларны үтә алалар. Гаилә фермаларын үстерү программасының үз таләпләре бар. Мәсәлән, 10 миллион сум алырга гариза бирсәң, банктагы исәп-хисап счетыңда шуның 40% булырга тиеш. Мондый ярдәм программасын бүген аягында нык басып торган, уңышлы эшләүче фермерлар гына үзләштерә ала дигән сүз. Күбен дә, ну, ничесен, шулай булгач, тырышырга кирәк инде. Он гына булса яхшырак. Анда уже күп кеше катнашалар, аны җиңеләү. Булай уже 40% канда сумманы күбрәк алсаң, күп сумма кирәк. Планнар бар, цельләр бар, Алла ярдәм итсә, эшләрбез дальше. Күз күрер. Җир эшкәртеп, мал асрап көн күргән фермерларга гына түгел, бүгеннән үз эшемне башлыйм диючеләргә дә үзгәрешләр бар быел. 2021 ел башыннан салым инспекциясе фермер хуҗалыкларын теркәүдән баш тартты. Чөнки төп канунга үзгәрешләр кертелергә тора. Хәзер фермер булырга теләүчеләрне шәхси эшмәкәр буларак теркиләр. Андый затлар фермерлар кебек хөкүмәт ярдәменә өметләнә аламы соң? Чынлыкта 1 январдан крестьян фермерлык хуҗалыгы дигән понятие вообще юк. Безнең индивидуальный предприниматель дигән понятие бар, но он должен соответствовать критериям
критерий. Бұл сельхозтоваропроизводитель болар үшін бит енді өзінің жетіштірілген продукцияның 70%-нан артығырақ ауыл қожалығынан болырға тиіш бола. Шол шырақта ол сельхозтоваропроизводитель бола. Ярдәм безнең быел андыйлар ярдәмгә үмет итү ала 70%. да, субсидирование авыл хуҗалыгы субсидияларын менә шул 70%-тан арткан чиракта гына ала. Авылларда үз эшен башларга теләк белдерүчеләр шактый. Бер Аксубай районында гына да агростартап программасында катнашырга 14 кеше гариза биргән. Аларны булачак фермерлар дип санарга тулы җирлек бар. Чөнки агростартапны отып акча алу белән алар фермер булып теркәлергә бурычлы иде. Хәзер менә кануннар үзгәрсә, бу юнәлеш ничегрәк хәл ителер? Әлегә билгесез. Республикада фермерлык хәрәкәте үсештә. Бер мисал китерүдә җитәр. Аксубай районы фермерлары бүген 1044 баш сыер асрый. Район күләмендә савылган сөтнең 22% аларга туры килә. Күбесе ашату рационын камилләштергән. Һәр сыердан 20, хәтта 25 литр сөт савучылары бар. Алар ире инвесторлар кебек, эшләргә кеше калмады дип тә зарланмый. Кирәк икән тракторына да утыралар, терлеген дә ашаталар. Киләчәктә шундыйга бара инде. Яны пока безнең авыл зур, әле кешеләр бар бездә. Әле там бер 10 ел гына Алла теләсә барып булыр дип уйлыйм мин. Яхшы эшләгәндә, рабочылар белән аңлашып эшләгәндә эшләп булырга тиеш. Марат Сафин соңгы елларда атчылыкка да игътибар бирә башлаган. Ит токымлы авыр йөк атларының баш санын 200-гә җиткерергә исәбе. Әлегә 280 гектар җир эшкәртә. Җирне арттырасы иде. Менә шунысы белән кыенрак ди Марат. Юкса тагын 200 гектар эшкәртерлек көче бар аның. Ул очракта сыер санын да арттырып, күбрәк сөт җитештерә алыр иде. Беренче кәҗәне сатып алганда, аны ничек савасын да белми идем. Бигрәк тә аны тәрбияләү хакында мәгълүмат табу кыен булды. Шәһәрдән авылга күчеп яши башлаган Диана Турсинева баштагы мәлне әнә шулай дип искә ала. Бүген ул кәҗә сөтен эшкәртеп, үз продукциясын шәһәргә илтеп сатучы фермер. Әлбәттә, әүвәлге мәлдә генә түгел, фермер гел өйрәнеп, белем истәп торырга бурычлы. Шул ук хөкүмәт ярдәмен алырга теләсәң дә, күпме документ тутырасы бит. Кайчак җир мәсьәләсе дә бәхәсле булып чыга. Судка да мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр буласың. Барысына да кеше яллап бетерү мөмкин түгел. Шуңа да быелдан фермерларны укыту курслары ачылды. Аны Россиянең авыл хуҗалыгы банкы, аграр министрлык һәм аграр университет бергәләп оештыра. Бу атнада әлеге укуларны башларга телевизион күпраша старт бирелде. Тулырак итеп Гүзәл Хөсәенова аңлатыр. Алия Мәхмүтова әлегә гади авыл кешесе. Гаиләсе белән авыл җирендә бер сыер асрап тормыш итәләр. Ә киләчәккә хыяллары саллы Алиянең. Сыер санын берничә дистәгә җиткерү һәм сауган сөтне эшкәртеп сату. Максатына ирешү өчен Алия бүген беренче адымын ясады дияргә мөмкин. Агростартап программасында катнашырга гариза язып тапшырды. Тик менә гариза тапшырып кына уңышлы фермер була алмыйсың әле. Барыбер дә белем кирәк бит алга таба атлап китәр өчен, зурайыр өчен, белемнәр кирәк. Эшне алып барыр өчен, үзеңнең бизнесың алып барыр өчен белем кирәк. Без бит инде простой авыл кешеләре генә, яшьләр булсак та, бизнес-пландыр, шундый теге акчаны саный белергә кирәк. Алиянең генә түгел, тагын 23 булачак фермерның бәхетенә нәкъ бу атнада Татарстанда фермерлар мәктәбе ачылды. Моны оештыручы Россиянең авыл хуҗалыгы банкы. 2 ай дәвамында банк белгечләре авыл хуҗалыгы министрлыгы, компетентлык үзәге һәм әлбәттә аграр университет укытучылары булачак фермерларга белем бирәчәк. По итогам учебы Укып бетергәч булачак фермерлары дәүләт югарылыгындагы сертификатларга ия булачак. Алдаларны агростартап программасында катнашу көтә. Барысы да җиңәр дип ышанам, чөнки алар монда бизнес планнарын язарга тиешләр. Бизнес план агростартап бәйгесенең төп шартларының берсе. Татарстанның фермерлык хәрәкәтенә быел 30 ел тулды. Әле яңа гына шушы эшкә алынучылар өчен мәктәп ачу зур бүләк. Бу эшне 90нчы елларда ук башлаган булсалар дип уфтанып куючылар да булган. Башлангыч чор җиңелләрдән булмаса да, республиканың фермерлар берлеге Россия төбәкләре арасында бүген беренче урында. Ул беренче урын булмас иде, если без бергәләп Министр сельхозяйства продовольствия белән эшләмәсәк, президент безне поддерживать итмәгән булса, анда нигә без басмый идек анда юлга. Шуңа күрә нинди результат шунардан. Biz 53% валовой сельскохозяйственной продукцияны без җиткерәбез. Фермерлар мәктәбе ачылышында Россия күләм телевизион күпер дә урнаштырылды. Видео элемтә аша Россия авыл хуҗалыгы министры урынбасары, Россельхозбанкның идара рәисе, төбәк башлыклары һәм аграр министры фермерлар мәктәбендә белем алучыларга уңышлар теләде. С своей стороны министерство готово помочь.
Без исә гамәлдәге дәүләт программалары белән ярдәм итәргә әзер һәм монда укучыларның бизнес проектларын уңышлы тормышка ашырылганчы булышачакбыз. Бүгенге студентларыбызның фермерлар мәктәбен уңышлы тәмамлавын телибез. Мондый мәктәпнең кирәклеге бәхәссез. Юкса төрле документлар җыю, хисап бирүләр җир хуҗаларына шактый авырлыклар тудыра. Тормыш булгач, җир мәсьәләләре белән судларда да катнашырга туры килә. 2 ай дәвамында белем алган фермерлар киләчәктә андый каршылыкларны да җиңелрәк үтәр дип өметләник. Җиде буын ата-бабаңны беләсеңме? Бу сорауга күпләр җавап бирергә кыен сынырда мөгаен. Әби-бабаларыбыз аны язып барып буыннан буынга тапшырырга тырышкан. Үз нәселеңне барлау дигәндә шәҗәрә төзү иң кулай ысулдыр минемчә. Теләче районы Үзәк бистәсендә гомер итүче Салиховлар гаиләсендә андый нәсел агачы иң кадерле урында саклана. Миннехаҗи абый ягыннан 10 буын бабаларын табып теркәгәннәр. Нурия апа ягыннан да шактый мәгълүмат тупланган. Шын татар гаиләсе нинди була дигәндә нәкъ менә аларны үрнәк итеп куярга мөмкин. Бергә гаилә корып яши башлауларына 50 ел. 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Төпчек уллары Ринат төп йортта калган. Татарның язылмаган кануннарына тугры калып яшәүче гаилә динебезне дә улылый, моңыбызны да онытмый. Төп йорт туган нигез, бик тә тирән мәгънәгә ия сүзләр. Ул барлык туганнарны истәлекле көн һәм бәйрәмнәрдә үзенә җыю кодрәтенә ия. Салиховларда яшь кунак әтияниләре янында. Йорт башы Миннехаҗи абый гомере буе шушы җирлектә совхозда хезмәт куя. Эшен гади шофердан башлый. Механикта, инженерда булырга туры килә аңа. Шуңа да машина трактор паркы күңеленә якындыр. Остаханәнең бүгенге халәтенә күңеле дә әрнеп куяның. Менә эшләп туктаганнан соң да кайсы вакытта барадыр мен мастерскойларга, сельхоз паркларга бара торган. Менә ул биткә тарала башлаган йөрәк җылыйдыр менә шуңар. Жүрәк җырлыйдырган. Менә бүгенге көндә дә барабыз, анда уже бер нәрсә юк, бармак хәтлек тимер дә таба алмыйбыз. Менә шуңа күрә йөрәк әрнеп кына йөрде. Шуңар гына. Береш тә эшләтә алмыйбыз, без инде хәзер улгайган кешеләр. Аны без дөрес тә рассуждать итмибездер. Хәер, үз көчендә булганда техникадан бүген дә аерылмый әле. Шушы тракторы белән шәхси хуҗалыктагы барлык эшләрне дә эшләп бара ул. Тормыш иптәше Нурия апа белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Һәр кайсының үз тормышы. Гаилә корып яши башлаганга 50 ел узып та киткән. Сизелмәде дә дип искә ала Миннехаҗи абый. Вызовларга гел йөрде инде ул тоже. Анда да мине чакырадыр инде ул. Ул мине чакыра, мин аны миңа бер нәрсә эшләсе булса, менә өйлә җиткездем мин. 2 үй җиткездем, аны да бер агачның бер башыннан мин тотсам, икенче башыннан ул тотты инде. Мин бер нәрсә булса турасы булса да, ап киләсе булса да, мәйтәмәйдә чыгалы, әйдә ап итеп куйгалы, әйдә булай итеп куйгалы дип гел бергә эшләдек. Бер-беребезне аңладык, бер-беребезне санадык. Менә шул самый главный шунысы. Бер-береңне аңлап санарга кирәк кенә. Калганы ничек тә аны яшисең. Нурия апа исә шушы җирлек халкына 37 ел медицина ярдәме күрсәткән. Көн-төн дими авыруларга беренче ярдәм күрсәтергә ашыккан. Бергәләп казыксыз җиргә йорт салып чыкканнар. Татар халкындагы язылмаган кануннарны хөрмәтләп яши Нурия апа. Үзе 15 яшеннән укырга чыгып китә. Төп тәрбияне дә шушы Салиховларга килен булып төшкәч алганын яшерми. Әни әтиләр бик әйбәт булдылар. Тәрбия күбрәк Салиховларга килгәч, бу булай икән дип, шуннан белеп, хатын-кыз юл куйра тиеш. Хәзер инде тормыш итеп битеп барабыз дигән шикелле ният бара. Тормышыбыз бит инде яшьләргә бөтенсендә шуны әйтәбез. Сабыр итәргә тиеш, күбрәк хатын-кыз юл куйра тиеш. Киленнәргә дә шулай. Әйтәм. Алар үпкәләмиләр. Алар үпкәләмиләр. Янда ирләргә сүзен әйтергә кирәкми. Если урсәтмеш не сдашь, не прав. Аннан соң әйт, алар аңлыйлар мине, әйтмиләр. Әни рәхмәт, үпкәләмәгез дим, мин әйтеп күрсәтәм үземнең нидән. Бүгенге көндә балалары да әти-әниләренә рәхмәтле. Үз балаларына да төп йортта алган тәрбияне бирергә тырышалар. Әле хәзердәге менә бүгендә әти белән нидән сорыйм, аларга да әйтәм, әти, безне үстергән шикелле безгә биргән тәрбияне шуларга менә сездән биреп булмас микән дип тә әйтә. Мен аңлыйм инде, что бүгендә алар әби, бабай, аларга бөтенләй икенче карый бит инде. Шуңа унут булгач, сүгәргә ярамый. Угылга бастырга ярамый. Мин сезнең өчен бик шат. Сез безне инде шундый итеп тәрбияләдегез, ул кешене хөрмәт итәргә куштыгыз гелдә, эшне яратырга куштыгыз, Аллага шөкер. Ә менә кеше уллары Ринат төп йортта калган. Юкса бүген бит төпчек малай дип тормыйлар. Тиз генә шәһәргә кыяклыйлар. 7 ел буе шәһәрдә яшәдем, укыганда ничәптер мигел авылга тыртты.
Bileyim etiyen yanına tartkandırmayın diye. Mına gel avulda rahatrак, avulda hava şista, avulda bütün dostlar şunda dip maşaytırıp avula tarttı. Bugünkü gündə indi bir qay gitəs kilmeyin. Bugünkü gündə cennette şekil yaşayım Allah'a şükür. Eti məni misal yanımda geldi. Alarını irte bilen görüp şatlanam, kişilen qaytqaşta şatlanam. Şaytып turmuş итәбез Allah'a şükür. Шын татар үзенең 7 буын ата-бабасын белергә тиеш диләр. Хәзер анысы белән кызыксынучылар да сирәк. Биредәге шәҗәрә агачында Салиховларның 10 буын бабалары тасвирланган. Аңлаган кешегә бик зур хезмәт инде бу. Үзебезнең туганнар ярдәме белән 12 буын безнең нәселне җыеп алдык. Аллаһка шөкер, берничә ел элек менә шу картинаны нәсел агачын эшләп бетердек. Инде монда 12 буын менә Ермәк, Бәкер, Әкер, Кырайыш, Туйыш, Биккол, Мөсәлим, Талип, Латип. Инде дальше безнең Салихның малае Хәбир. Безнең бабай инде ул Хәбир. Гаилә һәм дин туган телебез сагында торучылар. Гырыф-гадәтләрнең дә максаты шул. Нурия апа үзе лаеклы ялгаш кына намаз укый башлый. Мәҗбүр итеп кенә адәм баласын дингә тартып булмый ди ул. Хәзер дингә иртәрәк баса башладылар. Минем килинем икесе дә намаз укыйлар, Аллаһка шөкер. Син өйрәткәнсең, Нурия апа ди әйтә. Берсен әйтәм юк. Өйрәтеп керә булмый ул. Ул үзеннән кирип китә кеше. Хәзер яшьләр бик укый. Дингә басырга иртәрәк бассаң әйбәтрәк инде. Ул потому что Аллаһка шану кирәк бит ул. Ул бик булыша. Сырагыз Алладан бирә дим инде. Чынлап та шанган кеше тут же әзрәк хрида жүргән кеше китә шуны электр. Өйрәнергә асатырак яшь кешегә. Ул Яшь кешегә өйрәнү асатырак. Менә улгайган сайын хәтер бит начарлана бара. Сарнамый башлый. Үзебезне, телебезне яшәтүдә моңның да өлеше зур. Шулай бергә җыелганда Мине Хаҗи абый кулына баянын ала. Сәләт нәселдән килә, тырышлык аны сәнгать дәрәҗәсенә күтәрә диләр. Бүген оныклары да төрле уен корылларында уйнап әби бабасын куандыра. Әхлак тәрбия татар милләтендәге язылмаган кануннар менә шундый гаиләләрдә саклана да инде. Шөкер, әле авылларыбызда андый гаиләләр бихисап. Шунысы куандыра. Шатнама салкында 2 коллы пышкы белән утын кискәннәрен күргәнегез бар идеме? 22 февраль көнне Азнакай районының Актүбә бистәсендә 15нче мәртәбә кышкы авыл спартакиадасы үткәрелде. 15 төрле спорт ярышы арасына утын кисүне дә керткән алар. Быелгы спартакиаданы район торак коммуналь хуҗалыгының атказанган хезмәткәре Расих Шакуров истәлегенә багышладылар. Бу уеннар авыл халкы арасында бик популяр. Аңа хәтта ел дәвамында әзерләнүчеләр дә бар икән. Бүләкләре дә саллы бит. Беренче урын алган командага 500 мең сум, икенче урынга 400, өченчеләренә 300 мең сум. Әлеге призларны авыл командалары нәрсәгә тотачакларын үзләре хәл итә. Быелгы спартакиаданың кызыклы мизгелләрен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Быел Азнакай районының 15нче кышкы авыл спартакиадасы зәмхарир салкыннарга туры килде. Бер ай дәвам иткән бәйгенең финалын кичектерәселәре килмәгән күрәсең. Урамда салкын айткан сайын ярышлар киресенчә кыза гына барды. Кызарсың да җиңүчеләрне бүләкләрнең саллылары көтеп тора бит. Быел да менә безнең инде бик яхшы бүләкләр. Беренче урынга 500 мең, икенче урынга 400 мең, өченче урынга 300 мең, 200, 100 һәм 50 мең акча. Ул инде 8 командага шундый бүләкләр булачак. Сайлап алу ярышларының һәр авылда үткәрелүе табигый. Монда нигездә авыл җирендә яшәүчеләр катнаша. 15 ел дәвам иткән спартакиадада спортның 15 төреннән көч сынашалар. Моңа хәтта инде без 15 спорт төренә бер ай эчендә башлаган ярышларны, күбесен финал ярышлары, монда инде менә футбол, хоккей, волейбол, таяк тарту, утын кисү, гер күтәрү, көрәш, канат тарту һәм башкалар. Безнең спортчылар инде республика масштабында да яхшы гына чыгыш ясыйлар. Инде хәзер 7 ел икенче, 3нче урын алалар.
Авыл спартакиадасын спорт ярышлары гына дип бәяләү дөрес тә булмас. Бәйге үзенә күрә сабантуй төсмерләрен чагылдыра. Катнашучылардан тыш тамашага килгән халык бер-берсе белән аралаша, күңел ача. Катнашучылар арасында ел буе әзерләнгәннәре дә, үз көчен сынап карарга теләгәннәре дә бар. Рөстәм Мурзакаев та әнә бераз әзерләнәсе калган икән дип уфтана. Ярар инде, герне 53 мәртәбә баш очына чию дә уеныш түгел. Герне шул сабантуйлардан иләдә күтәрәм инде. Әллә дигә бердән ясыйтам дигәндәй. Башка еллар спартакиадада катнашабыз. Елда катнашабыз. Ә менә Эльмир Гарипов утын кисү ярышына ныклап әзерләнгән. Бу ярышка үзем генә түгел, пышкы да ел дәвамында әзерләнә дип шаярта ул. Бала чактан алган чыныгылар бүгенге ярышларда катнашырга бик тә ярап куя икән. Һәр вакыт бу пышкы нидә тора инде. Готовый әзер тора, һәр вакыт ул үткәннән була, һәр вакыт тизек була. Менә шул яшь вакытта шулай утын кисеп үстегенебез, берәр машинаны ишек алдында шулай пышкы белән турый торганы, ярып, иеп куя торганы. Менә шул яшьтән калган канга сеңгән дөресен әйткәндә шушындый Гадәттә таяк тартуны сабантуйларда гына күрәбез, ә монда аны махсус программага керткәннәр. Бу төрдә нәкъ аркан тарту кебек шактый көч таләп итә торган ярыш. Әмма бераз хәйлә дә куллансаң, яхшы ди катнашучылар. Ничек авыр булдымы? Авыр. Командалар бик авыр. Яшьләрме? Яшьләр. Кызу барган ярышларны бәяләү хөкемдарларга да җиңел бирелми. Бүген дә беренче урынга 2 команда лаек дип табылды. Булар Актүбә бистәсе һәм Әгерҗе авыл җирлеге. Икенче баскычта Тамытык авылы спортчылары һәм 3нче урында Чалпы авылы командасы. Алдан вәгъдә ителгәнчә җиңүче командаларга бүләк алу өчен сертификатлар тапшырылды. Үзлегеннән өйрәнгән авыл гармунчылары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Аксубай районы Яңа Ибрай авылында яшәүче Мәгъсүм абый Нургатин гаиләдә төпчек бала була. Олы абыйлары гармунда уйный. Ә менә ватып бетерә дип кечкенә Мәгъсүмгә бирмиләр. Үзләре киткәндә гармунны матчага элеп калдыра торган булалар. Мәгъсүм абый да аптырап тормый. Күрше абзыйны чакырып кертеп, матчадагы гармунны алдыра торган була. Әнә шундый көчле кызыксыну була балада. Бүген дә гармунын кулыннан төшерми Мәгъсүм абый. 5-тә торам да мен 6-нчы яртыда мен гармун тотып 1-2 күй уйнамасам, миңа кен буена әллә бүтән тоталам, мен аны әллә юк, миңа энергия бирә. Баш авырта башласа, гармун тотып 10 минут уйнап алсаң, бернинди цитрамон да кирәкми, бернинди дару да кирәкми, ядала ул. Менә шул. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Языгыз, шалтыратыгыз, исәнлектә күрешергә насыйп итсен.